Biz туганнан башлап нәрсәгәдер өйрәнәбез. Зурларга карап ниндидер авазлар чыгара башлыйбыз. Аннан тәпи китәбез, аннан сөйләшергә дә өйрәнәбез. Аннан соң йөгерергә дә, биергә дә, укырга да һәм тагы бик күп нәрсәләргә өйрәнә кеше. Борынгы заманнардан ук кешелек өлкәннәрдән нәрсәдер эшләргә өйрәнеп торган. Пәйгамбәребезгә дә саллаллаху алейхи ва сәламгә дә иң беренче булып укы дигән сүз ингән бит. Әссәламу алейкум дуслар. Бүгенге тапшыруыбыз безне укытучылар, мөгаллимнәр турында булыр. Әйдәгез, безне бик күпкә өйрәтүче кешеләрнең үзләре турында да бераз өйрәник әле. Укытучы бик җаваплы һөнәр. Үзеңдә булган белемнәрне, тормыш тәҗрибәсен башкаларга бирүче ул. Укытучы бала һәм ата-ана арасындагы аңлашуны көйли, яңа буын кешеләрен тәрбияли. Җир йөзенең киләчәге һәр вакыт яңа буын кешеләренең тәрбиясенә бәйле. Укытучы нәкъ янгын сүндерүчеләр яки учучылар һөнәре кебек үк катлаулы һөнәр, дип ачыклаган галимнәр. Янгын сүндерүче яки учучы кичергән кадәр борчу һәм стрессны укытучыга да кичерергә туры килә икән. Иң беренче мәктәпләр моннан 6000 ел элек үк барлыкка килгән инде. Алар көнчыгыш дәүләтләрендә, Ассирия, Кытай, Вавилонда булган. Иң беренче укытучылык эше дә шунда барлыкка килгән. Остазлар үзләренең шәкертләрен бар белгәннәренә өйрәткән. Гадәттә андый остазларның белеме бер генә өлкә белән шикләнмәгән. Аларның күбесе берничә фәнне ныклап өйрәнгән галимгә тиң булган. Хәдистә галимнәр пәйгамбәрләрнең нәсел дәвамчылары диелә. Укытучы бик кызыксынучан булырга һәм үзенең укучыларын да кызыксындыра белергә тиеш. Гомумән, укытучы һөнәре кешедә бик күп сәләт булуын таләп итә. Аңа иҗадилык та, балаларны ярата белүдә, суклана белүдә, яңалыкка омтылуда, сабырлык та һәм тагы бик күп төрле сыйфатлар кирәк. Әлеге сыйфатларны үзендә туплаган укытучы белән минем сезне таныштырып үтәсем килә. Дуслар, бүген Хузур ТВ студиясында кунакта укытучы Гөлсу апагыз Шакурова. Ул Казанның инновацион колледжында укытучы булып эшли. Әссәламу алейкум, хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Укытучы һөнәре нәрсәсе белән кызыклы ул? Укытучы һөнәренең иң кызыклысы ул әлбәттә балалар белән эшләү. Мин үзем физика һәм астрономия фәннәрен укытам, шуңа күрә бу фәннәр бигрәк тә кызыклы балалар өчен, чөнки без төрле тәҗрибәләр үткәрәбез, йолдызлар өйрәнәбез, кояшны өйрәнәбез һәм балаларга бу бигрәк тә кызык. Ни өчен укытучы булырга сез карар кылдыгыз? Бала чактан ук шундый хыялыгыз барлыкка килдеме сезнең? Әйе, бу минем бала чакта хыялым, чөнки без кичкенәдән бергә балалар белән укытучы булып уйнап үстек. Безнең заманда компьютерлар юк, шуңа күрә без бер-беребез белән уйныйк. Бик яхшы, бик кызык. Укытучыга иң кирәкле 5 сыйфатны сез әйтә алырсызмы икән? Беренчесе ул әлбәттә тәрбияле булу, укытучы иң беренче. Тәрбияле булу. Икенчесе үз фәнеңне ярату. Үз фәнеңне ярату. Өченчесе балаларны ярату. Балаларны ярату монысы бигрәк тә кирәк. Балаларны ярату ул иң мөһиме. Һәм сабыр булу. Сабыр булу. Һәм акыллы булу. Акыллы булу. Бик яхшы. Дуслар, сез дә укытучы буласыгыз килсә, менә шушы 5 сыйфатны үзегездә тәрбияләгез. Укытучы булу ул авырмы? Ничегрәк ул? Балаларны һәм үз фәнеңне яратсаң, ул бик җиңел. Минемчә. Авырлыгын сез бердә күрмисезме? Авырлыгы минем өчен аның авырлыгы юк. Димәк, ул җиңел генә, шулай бит. Бардыр инде төрле укытучыга төрлечә. Кайбер вакытта әти-әниләр белән эшләү авыр, кайбер вакытта авыр балалар була, алар белән эшләү авыр булып китә. Ләкин чынлап та әгәр дә үз фәнеңне, балаларны яратсаң, аларны җиңеп чыга була. Бик яхшы. Инде бу һөнәрнең сез уңай һәм кире, тискәре якларын әйтә алырсызмы икән? Уңай якларын гына әйтә алам. Нинди ул? Балалар белән эшләү, ул үзең һәр вакыт 18дәге кебек. Алар белән аралашасың,
Сен аларның тормышы белән кызыксынасың, алар синең тормышың белән кызыксына. Һәм менә бу илемдә ул үзеңне гел яшь булып, һәрвакыт трендта булып калырга ярдәм итә. Гөлсу, безнең дә дусларыбыз арасында укытучы булырга теләүчеләр табылгандыр. Менә инде аларга нәрсәдән башларга? Беренче чиратта ул әлбәттә мәктәптә үзенә ошаган фәнне яратып укырга кирәк. Аны тирән укырга кирәк. Шуннан имтиханнарын тапшырганнан соң әлбәттә уку йортына керергә. Мин үзем Казан федераль университетының физика институтын тәмамладым. Анда безне физика һәм информатика серләренә өйрәттеләр. Әлбәттә, анда укыган вакытта без инде мәктәптә практика уздык. Мин үзем Казанда 2нче гимназиядә үттем, татар гимназиясендә. Балаларга без анда белемне татарча бирдек. Һәм шул вакытта инде син үзең сизәсең. Синекеме ул, синеке түгелме ул. Анда әгәр дә практикаңны яхшы узсаң, анда инде киләчәккә өмет бар, киләчәктә инде син укытучы буласың, минемчә билгеләнә. Шуннан үз фәнеңне әйбәт өйрәнергә һәм аннары балаларга карата сабыр булырга һәм аларны яратырга. Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлсу. Дуслар, бүген бездә кунакта укытучы Гөлсу апагыз Шакурова булды. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә сабырлык эшегездә теләп калабыз. Һәм дә инде шулай матур булыгыз һәр вакыт. Рәхмәт. Инде без алга таба дәвам итәбез. Компьютер заманында яшибез дигән сүзләрне ишетеп туйгансыздыр инде. Бүтән мәгълүматны интернеттан алып булган чорда укытучы нигә кирәк дисезме? Сез интеллект дәрәҗәсенең һәр кемдә төрле икәнен белә идегезме? Нәкъ бармак башларындагы бизәк кебек төрле. Интернет бездәге интеллект дәрәҗәсен дә белми. Аңа туры китереп нәкъ менә безгә кирәкле мәгълүматны генә сайлап та бирә алмый. Аннан соң кайсы компьютер кыен чакта ачык йөз күрсәтеп юата алыр икән. Шуңа да күпме генә компьютер заманы дип сөйләсәк тә, укытучы һөнәре алыштыргысыз, кирәкле һәм бик хөрмәтле булып кала бирә, дуслар. Әйе, дуслар, мөселман кешесе белемгә омтылырга тиеш. Белем алганда безнең иң беренче ярдәмчеләребез укытучылар. Һәр кайсыбызга гаҗәеп ачышлар һәм шул ачышларга этәрерлек гаҗәеп укытучылар телим, дуслар. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.